Мәдинә Маликова. Августның бір кешендә. Тикшерүче йортны тирәли әйләнеп шыкты да, подъезд ишегенә юнәлде. Икенче каттагы фатирда тикшерүче Рәмзи Туфайловны күптән көтеп торганнар диярсең. Ул кыңгырау тимәсенә басырга өлгермәде, ишекне ачып та җибәрделәр. Карт белән карчык аны зур бүлмәгә алып кереп, ак ашъяулык ябылган түгәрәк өстәл янына утырттылар. Рәмзи бүлмәләрнең ничек урнашканын шамалады. Алгы бүлмәдән уң ишек зал ягына, сул ишек йокы бүлмәсенә керә. Уртада кухня. Аха, егет зал тәрәзәсе турында яткан икән дип уйлады ул. Карт өстәл янында уклау йоткандай турайып, шал төкле очлы иягын тырпайтып, бик серле кыяфәт белән утыра. Әйтерсең, гаепле кешене җиңсез сырмасының кесәсенә кайшырганда, бик кирәк дип санаса, хәзер үк тикшерүчегә чыгарып бирә ала. Без 9-да гына яптык тәрәзәне. Шулай бит, Настя? Карчык ризалыгын белдереп түгәрәк башын игәләде, кечкенә күзләрен шит-шит йомды. Белмим, кай арада кем кергәндер безнең бакчага, дип дәвам итте сүзен карт. Бик карап торабыз югыйсә бакчаны. Малай шалай түтәлләрне таптамасын дибез. Тавыш мазар ишетелмәгән иде югыйсә. Шыпырт кына кирип яткандыр инде. Карчык һич көтмәгәндә калын тавыш белән: "Исхак түгел микән?" дип сорап куйды. Исхак көндез үк чыгып китте бит. Компаниясе белән. Без подъезд төбендә утыра идек. Дачага китүләре булгандыр, сумкалары авыр күренде. Исхак дигәннәре 4-нче катта яши. Ниндидер мастерскойда эшли икән. Телевизор остасы, диде абзый. Ашап, эчеп, уйнап көлеп яшәргә ярата. Дус ишләре күп. Бүген дә бер өер килгәннәр иде, дип өстәде карчык. Ата-анасы узган атнада ял йортына китте бит. 25 яшьлек күсәкне саклап ятмаслар инде. Эшәргә яратам әллә дигән сорауга Саша абзый: "Эшсә үзенекен эчә, кешенекен түгел", дип кырт кисте. Акылын җуймый, безгә зыяны тигәне юк. Кирәк чакта ярдәмен жәлләми. Шулай бит, Настя? Әйе шул. Чакырсаң хәзер кирип җитә, дип карчык пычбакта тынып утырган телевизорга ымлады. Саша абзый аның сүзен хуплагандай: "Акчаны күп төшергән егеткә ни кыланса да килешә", диде. Икәвенең дә тавышында Исхакның күп акча эшләвенә, иркен яшәвенә кызыгу, хәтта соклану сизелә иде. Менә сүз 1-нче һәм 3-нче катта яшәүчеләргә күчкәч, икесенең дә йөзе каралып, тавышлары катыланды. Бигрәк тә 1-нче катта яшәүче музыкант хатын буларның саруын кайната икән. Иртә дими, кич дими, туктаусыз дыңгырдый. Ничә кат милициягә жалу яздык, чара күрүче юк. Алар музыкантны милиция кулына шушы минутта ук тотып җибәрергә әзерләр иде. Рәмзинең бу мәсьәлә белән кызыксынмавын сизеп, рәнҗеделәр хәтта. Тикшерүче пианино тавышы кешене хуштан яздырмый дип, музыкант хатынның кемнәр белән яшәвен сорады. Бүгенге көндә хатын фатирында бер үзе икән. Сүз 3-нче катта карт белән карчыкның баш өстендә яшәүче күршеләргә күчкәч, тавышлары әкренәйде. Анда ялгыз кыз тора, диде Саша агай, бик зур сер ачкандай. Әнкәсен узган кыш җирләде. Еллар буе урын өстендә ятты әнисе. Настя? Карт белән карчыкның нидер сөйләргә телләре бик кычыта, әмма әдәп саклап тыелулары сизелә иде. Хәзер үзе генә яшиме? Дип сорады Рәмзи. Кара әле, Саша, милициядән яшереп булмый инде, диде Настя түти, күзләрен чет-чет йомгалап. Теге кешесе бүген дә килде бит, әнә. Карчык тар маңгаен җыерып, башы белән түшәмгә ымлады. Башта Рәмзи астан яңгыраган пианино тавышын гына ишетте, сагаеп тыңлагач кына өстә кемнеңдер авыр адымнар белән йөргәнен сизде. Шул әдәм инде шул, диде карчык. Баскан сайын түшәм сыгыла. Хафиза үзе песи кебек кенә йөри. Әнкәсе урын өстендә яткан айларда шыпырт басарга өйрәнеп калды. Нинди кеше соң ул? Тикшерүченең бу соравын карт белән карчык зарыгып көтәләр иде. Юнлы юлда йөрүче түгел инде һәр хәлдә, диде Саша агай. Бер ишеп килеп керә,
Оңға солға қорамай қашып пысып ергені әлі қоян көрініп тұра. Настя? Ир кіші кімнен қорықсын? Хатынындандыр енді, деп ирінің сөзін ашықлады қаршық. Мене нәрсені қарарға тиіш милиция. Жиын бәхетсізлік, әфәт, жинайет, шуның іші қиық юлдан йөрүчеләр тирәсендә була. Шул рәвешле картлар күрше көлән турында тулы мәгълүмат бирделәр. Ул гына да түгел, милицияның кемнәр белән кызыксынырга тиешлеген дә әйттеләр. 5нче катта торучы гаилә турында гына сүзләре кыска булды. Ирле хатынлы 2 балалы ул кешеләр кич караңгыда чыгып йөрмиләр, чөнки кичкенә сабыйлары бар икән. Рәмзи егетне танымассың микән дип, Саша агайны милиция машинасы белән травматология институтына барып килергә үгетләде. Настя түти сукрана иреннән алда 5 мәт киеп куйды. Чыгып карыйм әле. Бакчаны эшләттеләр икән, харап иттеләр инде, изделәр генә. Ә үзе рәнҗүле карашын Рәмзигә текәгән. Әйтерсең, бакчаны таптарга кемнедер ул кытырткан иде.